Чаллыда дворник булып эшләдем. Аннары 20 ел дояркада савыган идем инде. Охранда эшләдем, кирпеч заводында. Әйе, әйе. Менә оныгымның мәктәбенә укырга килдем. Һәм диктант язарга. Әйе бит. Хәзер язам. Гомер көзләре җитсә дә, мәктәпкә килдем әле. Татар теле туган телем, татарча языйм әле. Үткәннәрне искә алып, укытучыны тыңлыймын, зиһеннәремне туплап, җөмләләрне төзәмен. Инде шактый гомер узган, мәктәп киемем тузган, яңа киемнәрен киеп, оныгым Гөлназ килгән. Төрле милләт халкы белән тату яшәсәк бергә, гүзәл Татарстаныбыз чәчәк атыр, син гөрлә. Ой, рәхмәт. Гөлназ, хәзер инде син үзең, үзең турында ничәнче класста укыйсың? Мин бишенче класста укыйм. Минем исемем Гөлназ. Ә син татарча диктант язарга яратасыңмы? Әйе. Әйе. Әһә. Сез бүген яздыгызмы диктант? Әйе. Әһә. Рәхмәт, яме сезгә бик зур.